Allahu Ekber, Allahu Ekber. İnnel hamdelellahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nestehdihi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu. Lehul mulk ve lehul hamd. Yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yamut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve usalli ve usellimu ala khatamil mursalin nebiyina ve habibina ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Bütün galemlerini yoktan bar kılıp bizni nimetlendirip rızıklandırıp duruşu birden bir Rabbimiz, birden bir ilahimiz bulgan Allahu subhanahu ve ta'alaga aytgan hamd sana maqtavlarımız bulsun. So'nggi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge aytgan salavat salamlarimiz erişip tursin. Rabbimiz bizning Allahu subhanahu ve ta'ala ham so'nggi Peygamberimiz Muhammed Amin sallallahu aleyhi ve sellem deyip shahadatlarimizni aytib yasharga Allah Rabbul İzze bizga nasip ve müyesser eylesin. Elhamdülillah biz Rabbimiz Allah Teala'ga har vaqt şükrana qilamiz. Bizga bergan salomatlik, boylik, iman nuri için. Agar da Allah Teala'nın bergan nimetlerini sanasak, alarını sanap bitirgisiz. Şuna göre har vaqt Allah Teala bizga o'zining nimetlerini berip tura. Ham biz ona şükranlarimizni qilamiz. Bizga xatli da bo'lgan qavmlar, bizga da xatli bo'lgan xalqlar ham Allahu subhanahu ve Teala bir adam balalarını da qoldirmadi, ol da bo'lsa payg'ambarsiz. Allahu subhanahu ve Teala jibara turgan bo'lgan Adam alayhissalomdan olib payg'ambarlarni, olar kelganlar bekna ko'p payg'ambarlar bo'lgan. Şu dunyoga Adam balalarına o'rnak bo'laroq ham eng so'nggi payg'ambar ol Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi ve sellem. Muhammad Abdullahning o'g'li eng so'nggi payg'ambar. Ham Qur'oni Karimda da aytila, payg'ambarimiz o'zi da aytdi, mendan so'ng butan bir payg'ambar da bir rasul da bo'lmayacaq deb. Ham Alloh Taala nega bizga payg'ambarlarni jiberdi? Biz onlardan sizning bilan o'rnak olar uchun, shunga ko'ra biz tirishirga tiyishmiz, payg'ambardan o'rnak olirga. Ular söyleganlar, biz qo'yan keldik, nega bu dunyoda yashaymiz, ham bu dunyodan so'ng narsa bizni kuta. Ular shuning turunda söylediler. Ol payg'ambarlar keldilar mu'jizalar bilan, har birisining bo'lgan o'zining nindidir mu'jizasi. Qur'oni Karimda Al-Imron surasining 31-oyatında Rabbimiz Allahu subhanahu ve Teala aytdi: A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lakum zunubakum vallahu gafurur rahim. Ey Muhammed, ayt kishilarga, agar da siz Alloh Taolani yaratsangiz, menim ortimdan iyarigiz. Ham sizni de Allah Teala yaratır. Günahlarınızı gafu eter. Allah Teala günahlarını gafu etüşe ham merhametli deyip aytilar şu ayette. Qaragız ali Allah Teala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge nindi sözlerini ayta. Agar da siz de Allah'ını yaratsanız, menim ortimdan iyarigiz deb aytdi alarga kishilarga. Şuna ko'ra biz sizning bilan hurmatli mümin musulmon qardoshlar tirishamiz, ol da bo'lsa Peygamberimizning sunnatini iyarga. Qaragız ali, ol bizga bütün ayberlarni bet iratdi. Nishik etib asharga, ko'rshlari bizga qarata nindi bo'lirga, ati anilarga bolalarimizni nishik etib tarbiyalarga, shuni Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizga praktik ravishda da ko'rsatdi. Ol tugul Qur'onnigina olib keluvchi, ol yashab da ko'rsatdi. Kishi shulay bo'lirga tiyish, mana shulay ishlarga kerak deb Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam bizga shularni iratdi. Qarag'iz ali, alhamdulillah. Abi bobolarimiz da bizning tirishda ati anilarimiz da bizga shularni, shul Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamning ol da bo'lsa sunnatin bizga singdirirga. Ham ol kishi kim Peygamberimizning sunnati bo'yicha yashi ekan, onun ortidan bora ekan, iyara ekan, hadislarin o'qi ekan, ol iki aybirini ola. Qarag'iz ali,
Бу иң беренчесе юхбибукумуллах. Без һәрберебез сезнең белән изгелек эшләгәндә, намаз укыганда, ураза тотканда, садака зәкәтләребезне биргәндә, хаҗ гомрә кылганда, безнең иң беренче бит шул: Раббым Аллаһы Тәгалә мине яратсын иде. Һәм бу аятта әйтелә: кемдә кем пәйгамбәребез артыннан иярә икән, юхбибукумуллах, Аллаһы Тәгалә аны ярата башлый. Һәм икенчесе ягъфир лакум зунубакум, Аллаһы Тәгалә ул кешенең гөнаһасын, ул кешенең хатасын гафу итә. Шуңа күрә җәмәгать, карагыз, шулай итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте артыннан иярүче кеше шушы ике әйбергә ия була. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, без сезнең белән шаһадат сүзләрен әйткәчтен әйтәбез: ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Шаһадат сүзләренә шушы сүзләр кертергән. Без шаһадат китерәбез: Мухаммад Аллаһның кулы һәм аның илчесе диеп. Һәм монда бу сүзләрне әйткәндә тел белән күбебез әйтәбез. Кемдер аны беренче тапкыр әйтә никахта, кемнедер аны әлхәмдүлиллаһ бала чактан ук шушы кәлимәләрне, шаһадат сүзләрен адәм баласына өйрәтәләр, әлхәмдүлиллаһ. Һәм безнең Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең каршысында бар берничә бурычларыбыз. Иң беренчесе ул да булса, моны әйтергә кирәк, ул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ышану, аның пәйгамбәр икәненә ышану. Менә бу иң беренчесе. Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тәгалә безгә әйтә: "Миңа ышаныгыз" ди, һәм пәйгамбәргә, һәм ингән Коръәни Кәримгә дигән шундый аятлар бар. Шуңа күрә җәмәгать, безнең бурычыбыз Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ышану. Ул Расулуллаһ, Аллаһы Тәгаләнең илчесе икәненә. Беренчедән әлбәттә әйтергә кирәк шуны, баштан ук без сезнең белән әйттек, һәрбер пәйгамбәрнең булган ниндидер мөгъҗизасы. Әгәр дә карасак, Муса алейһиссәламның булган таягы, Йосыф алейһиссәламның булган шибәрлеге, мөгъҗизави шибәрлек булган аңарда. Ул да булсын, Гайса алейһиссәлам ул үлене терелтә алган, шулай ук ширле кешене давалый алган, күзе күрмәсә кулы белән генә сыпырып, аның күзе күрә башлый торган булган. Һәм карагыз әле, менә шушы без берничәсенә санап үттек, ул пәйгамбәрләрнең мөгъҗизаларын, алар бүгенге көндә безнең белән юк. Гайса алейһиссәламның ул давалау ниләре безгә килмәде, без аны белмибез. Муса алейһиссәламның таягы шулай ук бездә ул юк. Йосыф алейһиссәламның шибәрлеге дә шулай ук юк. Әмма ләкин Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең мөгъҗизасы безгә алып килгән, ул да булса, ул безнең белән. Ул безнең шкафларыбызда тора, ул безнең иләребездә. Кемдер аны һәр вакыт укый һәм һәр вакыт аннан гыйбрәт ала. Ул Коръәни Кәрим, илаһи китап. Ул мөгъҗизави, чөнки Коръәни Кәримдә бөтен әйбердә язылган. Һәм Коръәни Кәрим турында әйтелә, ул да булса кыямәт көненә хәтле. Шуңа күрә ничек инде без пәйгамбәргә, ул Аллаһның илчесе икәненә ышанмаска, ничек инде ышанмаска? Чөнки мөгъҗизави китап алып килгән бит Коръәни Кәрим. Анда бит нәрсәләр генә язылмаган. Без сезнең белән әгәр дә җентекләп укып карасак, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә нәрсәләр турында сөйләде, бүген без аны күреп шак катабыз. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм, карагыз, 1440 ел элек әйткән: "Вакыт кыямәт көне алдыннан тизәер" диде. Бер ел, бер ай, бер атна, бер атнасы бер көн, бер көне бер сәгать, бер сәгате бер мизгел кебек булыр дип әйтеп калдырган. Пәйгамбәр ул яза да, укый да белмәде, карагыз әле, нинди сүзләрне әйтте. Бүген карагыз, вакыт бит тиз үтә. Вакыт бик тиз үтә, карагыз әле, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзләре тормышка ашты. Бу Коръәни Кәримдә юк. Бу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисеннән бу Коръәннән түгел, бу хадистән. Һәм шуңа күрә ул Аллаһы Тәгаләдән аңа шулай итеп илһам, вахи иңә торган булды, һәм ул кешеләргә шуларны сөйләде. Булсынмы ул иратлар хатын кызга охшаган булыр, хатын кызлар иратка охшаган булыр дип әйтте Пәйгамбәребез кыямәт көне алдыннан шулай ук. Карагыз әле, бүген дә бит нәкъ шулай. Ират белән хатын кыз бер нәрсәләре белән дә аерылмыйлар бүгенге көндә. Иратлар буйлар тырнакларын, хатын кызлар иратларча үзләрен йөртәләр. Моны бит әйтеп калдырды Пәйгамбәр, Аллаһы Тәгаләнең илчесе, һәм бүген без аны
күрәбез, без шушы вакытта яшибез, без моңа гаҗәпләнәбез һәм каян ул аны белде дигән сорау туа. Яза укый белмәгән кеше каян моның турында белде дигәндә, ул үзе әйтә торган булды: "Мин Аллаһы Тәгаләнең илчесе. Мин сезгә җибәрелдем үрнәк буларак. Миннән үрнәк бар алыгыз, мин сезгә кисәтүче буларак килдем" диеп, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук әйтте. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалары белән булганда, бер кешенең бармагында була алтын йөзек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның йөзеген салып, ул да булса аны ыргыта. Аны ыргыта һәм әйтә: "Сезнең дә кайберләрегез дип кулларыгызга киясез, ул да булса янган күмерне" дип әйтә. Җәһәннәмнең янган күмерләрен кулларыгызга киясез дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы иратның алтын йөзеген ыргыта. Һәм шушы сүзләрне әйтә. Һәм инде икенче хадисләрдән дә без сезнең белән беләбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тыйды, ул да булса иратка алтын йөзек кияргә. Ул тыйды алтыннан булган әйберләрне иратка кияргә. Шул вакытта Пәйгамбәребез бит инде аның йөзеген ыргытты һәм ул киткәндә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям китә дә аңа әйтәләр: "Ал ул йөзекне" дип, ул сахаба әйтә: "Юк, мин аны алмыйм, Пәйгамбәр бит аны ыргытты" дип әйтә. Һәм карагыз, алар Пәйгамбәребезгә шулай итеп ышанган булалар, карагыз әле. Ул бит алар сорап тормый торган була. Фән буенча нинди хикмәт моңарда бар дип, алар шуны үтәделәр. Һәм карагыз әле бүгенге көндә элек ул юк иде бит инде. Фән алга китте хәзер, әлхәмдүлилләh, һәм галимнәр әйтәләр, чыннан да алтын иратка зыян китерә икән сәламәтлегенә. Шуңа күрә иратка алтынны кию кирәкмәс, хатын кызларга киресенчә сәламәтлегенә файда гына китерә дип әйтелә. Карагыз әле. Бу барысы да хадистә бит. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның әйткән сүзләре бүгенге көндә тормышка ашкан сайын аша. Булсын ул Коръәни Кәримнән, ул менә мөгъҗизави бит инде. Тузлы белән тузсыз суның кушылмавы турында карагыз, ике диңгез турында сүз бара Ар-Рахман сүрәсендә. Ар-Рагд сүрәсендә ул да булса болытларның авыр икәннәре турында әйтелә шулай ук Коръәни Кәримдә. Һәм монсын бит белә, тузлы белән тузсыз суның кушылмавын Жаф-Иф кустогына аша бит аны океанолог Батискаф белән төшеп, болытларның авыр булганнарын, ул да булса аны әле күптән түгел генә ашып җибәрделәр бу ашышны. Һәм карагыз, шуңа күрә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям, ул Аллаһы Тәгаләнең илчесе һәм безгә үрнәк буларак җибәрелде. Шуңа күрә безнең менә шулай итеп ышану туа, каян ул белде соң дигәндә, ул Пәйгамбәр, Аллаһы Тәгаләнең илчесе һәм безгә ул җибәрелде. Икенче безнең бурычыбыз Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның каршысында ул да булса аның артыннан иярү, аңа итагать итү. Әгәр дә карасак хадисләрдә бар кайбер әйберләр, алар Коръәндә юк. Мәсәлән, табында үзеңне ничек итеп тотарга, йокларга ятканда ничек итеп йокларга, хатын белән ничек итеп булырга, балаларны ничек итеп тәрбияләргә, һәм шушы әйберләр менә хадистә бар, күршеңә ничек булырга, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы мәсьәләләрдә ул нинди булганын без беләбез сезнең белән хадис шәрифләрдән. Шуңа күрә укып менә без иярергә тиешбез. Без Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның шушы сүзләренә итагать итәргә тиешбез. Һәм инде чөнки ул безгә бит үрнәк, һәм инде безгә моңардан иншаллаһ һәрберебезгә була савап. Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля безгә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Ва ман юти'иллаһа ва расулаһу фақад фаза фаузан газима" дип әйтә. Аллаһы Тәгалә әйтә: "Кемдә кем миңа итагать итсә, һәм минем илчемә, фақад фаза фаузан газима", ул ирешәчәк бөек уңышка. Бүгенге көндә менә безнең бик нык күп әйтәләр, ул да булса успех турында. Уңышка ирешү турында бүген бик нык күп сөйлиләр. Интернет челтәрләрендә ул булсын, без сезнең белән телевизорлардан һәр вакыт аның турында ишетәбез, күрәбез, һәм менә монда шушы аят әйтелә шуның турында ничек итеп бөек уңышка ирешергә. Аллаһка итагать итәргә һәм аның илчесенә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга. Фақад фаза фаузан газима дигән сүзне муфассирлар кемнәр шушы аятны аңлаталар, алар әйтәләр, ул ирешәчәк бөек уңышка, ул да булса ахирәттә, кыямәт көнендә.
Үзенең гамәл дәфтәрләрендә күрәчәк бик нык күп әҗер-саваплар һәм ул булачак җәннәт әһелләреннән дип әйтәләр. Галимнәр шулай ук әйтәләр, дин белгечләре ул да булса, шушы аятка таянып, ул кеше шушы дөньяда ук уңышка ирешәчәк. Чөнки аят шушы хадисләрдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең анда бөтен әйбер турында да әйтелә. Ничек булырга җитәкче, укытучы мәсьәләсендә дә анда бар, бизнесны ничек итеп алып барырга. Шуның турында языла хадисләрдә, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадис шәрифләрендә. Шуңа күрә иншаалла без дә сезнең белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең артыннан иярик һәм аңа һәрберебез сезнең белән итагать итик. Әгәр дә карасак сахабәләргә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне күреп, аның авызыннан, аның янында ислам динен кабул итүчеләрне, алар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә нык итеп ияргәннәр. Шул булсын карагыз әле йөзеген алып ыргытучы, алтын йөзекне алып ыргытучы сахабәгә. Карагыз әле аңа. Бит ул сорамый, нинди хикмәт моңарда дип. Юк, хәтта аны алып, ул алтын йөзекне каядыр барып, эретеп аны икенче әйбердә дә кулланмый. Ул әйтә, нәрсә ди? Ничек инде Пәйгамбәребез бит аны ыргытты, ничек инде мин аны алыйм дип әйтә. Аларда булган шундый Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иярү, итагать итү булган. Шуңа күрә иншаалла без дә сезнең белән шундыйлардан булыйк. Менә сахабәләр кебек ничек итеп алар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иярделәр, аның әйткәнчә эшләргә тырыштылар, гаиләләрен кордылар, эшләрендә ничек булдылар, күршеләре белән ничек булдылар. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм моның барысында да безгә үрнәк булып тора. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде вафат булганнан соң басып торалар берничә сахаба. Шул сахабаларның берсе ала да һәм башын ия була итеп, иеп куя. Аңардан сорыйлар, нигә син алай эшләдең дип. Ул әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм исән булганда, монда тора иде ди бер агач, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай итеп иелде ди. Шулай итеп, мин дә шушы әйберне аның артыннан кабатларга телим дип әйтә. Карагыз, алар сахабәләр нинди булдылар. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ, менә безнең күбебезнең ул да булса инде менә татар халкында мәсәлән әйтик бит, ул теге киену булсын, табында үзеңне тоту, уң кул белән аша, шушы мәсьәләләрне йокларга ятканда шушлай итеп ят, тахаратлан, чистарын, шушы әйберләр безгә керде. Әлхәмдүлилләһ, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ул да булса хадисләреннән без аның тормышын өйрәнеп үзебезгә менә шушы әйберләрне керттек. Вәлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ул Пәйгамбәр Расулуллаһ безгә шуңарда олуг үрнәк булып тора. Шуңа күрә инде без дә сезнең белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә шулай итеп итагать итәргә тырышыйк. Коръәни Кәримдә бар шундый бер аят. Анда Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля безгә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Лақад кана лакум фи расулиллаһи усватун хасана." Пәйгамбәрдә Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә сезгә үрнәк дип әйтелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә чынлап та ул булып тора олуг үрнәк. Кеше туганнан алып, менә вафат булганча хәтле, бабай булгачтында, әби булгачтында, олы яшькә җиткәчтендә ул кемнәндер карап, кемнәндер өйрәнеп яши. Безнең һәрберебезгә кирәк үрнәк. Һәм бу аятта әйтелә, ин хәерле үрнәк ул да булса Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ул безгә үрнәк буларак җибәрелде. Һәм без сезнең белән аның тормышын өйрәнеп Пәйгамбәребезнең балаларыбызга, оныкларыбызга да сөйләп, укып гыйбрәт алыйк. Һәм үзебезнең дә тормышыбызда аның сөннәтен, әйткән сүзләрен һәрберебез сезнең белән кулланырга тырышыйк. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул бик күп әйберләрне үзгәртте. Шуларның берсе мәсәлән исән килеш кызларны күмә торган булалар. Ул була гарәпләрдә генә түгел, ул була шулай ук икенче милләтләрдә дә. Шулай ук кызларны кыз туса, теге тырыша торган булганнар малай булсын диеп, малай табырга, малай булсын диеп, малай эшләр, малай нитер диеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул да булса пәйгамбәр булып килеп, шушы әйберне кешеләргә кертте. Бүгенге көндә дә ишетергә туры килә, малай булганчы тырышыгыз инде диеп әйтәләр. Аның 2ме, 3ме кызы булса. Бер дә әйтмиләр, 2дер, 3дер малай булгачтын, хәзер кыз булсын дип тырышыгыз инде диеп. Берсе дә бүген көндә әйтми. Пәйгамбәр
пейгамбәребез моны үзгәртте. Кемдә кем беренче булып кызны таба икән, ул хатын-кыз хәерле дип әйтте. Чөнки анда ул вакытта хатын-кыз бала беренче булып кызны тапса, анардан көлә торган булганнар һәм исән килеш күмә торган һәм суга батыра торган булганнар. Пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям пейгамбер булып килеп шушы әйберне үзгәртте. Һәм калган икенче әйберләрне дә ул нык итеп үзгәртте. Шуңа күрә пейгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям безгә олуг үрнәк. Пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям күрә көннәрдән бер көнне ул да булса bir сахабаны, ул сахаба елый торган була. Һәм пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аңардан сорый, ник елыйсың дип. Эй Расулуллаһ, ислам динен кабул иткәнчегә хәтле мин үземнең кызымны киендереп, аны күмдем дип әйтә исән килеш. Шун исемә төшә дә һәм күңелем тула дип әйтә. Һәм пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Аллаһы Тәгаләдән гафу сора дип, истигъфар кыл, һәм Раббыбыз Аллаһы Тәгалә сине гафу итәр дип әйтә. Шуңа күрә аларда да менә шулай булган. Шуңа күрә нинди генә бала туса да бездә без әйтергә тиешбез әлхәмдүлиллаһ. Чөнки ул Аллаһы Тәгаләнең теләге белән килә. Малаймы, ул кызмы, сау сәламәт кенә булсын. Өченче ул да булса бурычыбыз пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның каршысында ул да булса аны ярату. Безнең күңелебездә пейгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга ярату туарга тиеш, ярату булырга тиеш. Ашхаду анна Мухаммадан габдуху ва расулух дип яттан гына шарт итеп кенә телләрдән тешләрдән чыгару гына түгел, ярату булырга тиеш. Үзебезне интектереп түгел, пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның тормышын өйрәнеп, аны укып, нинди ул булган. Ничек итеп сахабалар аңа карашлары булган. Әгәр дә карасак, пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям ул безнең турында сөйләгән. Менә безнең турында, хәзерге кешеләр турында. Хадистә риваят ителә, пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямны сахабалар күрәләр, мәчеттә утырганын бик шулай моңсу итеп, һәм аңардан сорыйлар: "Я Расулаллаһ, ник син моңсуланып утырасың?" дип. Һәм шул вакытта пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Минем ди исемә дә төште ди, һәм мин бик сагынам ди кардәшләремне" дип әйтә. Мин сагынамын кардәшләремне дип әйтә. Һәм шул вакытта аңарга әйтәләр: "Я Расулаллаһ, менә бит без синең кардәшләрең, яныңда басып торабыз, ислам дин алып барабыз, Аллаһка ышанабыз, синең Расулуллаһ икәнеңне шаһадат сүзләрен әйтәбез, менә артыңнан барабыз, ислам динен таратабыз, дөнья үзгәрәчәк, яхшы булачак" дип әйтәләр. Һәм пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Сез дә минем сахабаларым. Менә мин сагынам ди кардәшләремне, кайсылары мине күрмичә, минем турында ишетеп кенә, минем турында укып кына иман китерүчеләрне миңа, минем артымнан иярәшүләрне, мин шуларны сагынам" дип әйтә. Бу безнең турында бара сүзләр. Пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямны без сезнең белән беребез дә күрмәдек. Без аның турында ишетеп кенә, я китаптан укып кына аңа иман китердек, пейгамбер һәм Аллаһы Тәгаләнең илчесе икәненә. Шуңа күрә җәмәгать карагыз, пейгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям безне шулай итеп сагынган, безне искә алган. Сахабалар ниндиләр булганнар? Алар да пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямны нык итеп яратканнар. Көннәрдән бер көнне пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям урамнан барганда, ул күрә бер сахабаны, һәм сахаба шулай ук ниндидер кайгылы кыяфәте аның була. Пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аңардан сорый: "Нәрсә булды синең белән?" дип. Теге сахаба әйтә: "Мин диширләмәдем ди, минем алай бик бер нинди авыр әйберләрем дә булмады ди, әмма ләкин инде мин ди, я Расулаллаһ, синең белән булганда ди, миңа рәхәт ди, күңелем шат ди. Сине күрмәсәм ди, борчылам ди. Анарысын уйлыйм ди, кыямәт көннәрендә мин сине җәннәттә күрермен микән дип, үлеп киткәч шушы дөньядан ахирәткә күчкәч күрермен микән, юк микән, һәм юк күрмәсмендер дип, минем кәефем төшә ди. Шуңа күрә гел синең яныңда буласым килә, я Расулаллаһ" дип әйтә шушы сахаба пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямга. Һәм пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аңа нәрсә дип әйтә? Ул әйтә: "Син кемне яратсаң, шуның белән бергә ахирәттә булырсың" дип әйтә. Карагыз әле. Син кемне яратсаң, шуның белән бергә ахирәттә булырсың дип әйтә. Шуңа күрә, җәмәгать, иншаалла, без дә сезнең белән пейгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямны яратыйк. Менә безнең аңа карата ярату булсын.
Ярату булсын өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тормышын өйрәнергә кирәк. Ул да булса хадис шәрифләрне укырга, сира китапларын карарга кирәк. Ничек булды микән ул? Нинди булды Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кешеләргә карата? Ул да булса, менә шуларны без сезнең белән һәрберебез карыйк һәм һәрберебез без сезнең белән өйрәник. Шулай ук Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул сахабалар белән шаира торган булган. Ул була бик нык юмарт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ул менә һәрбер кешегә ярдәм итә торган булган. Ул да булса сахабаларга киңәшләр бирә торган була. Аның берәр нинди малы булса, барлыкка килсә, ул шундук аны тарата торган булган шушы сахабаларына, янындагы булган кешеләргә. Шуңа күрә һәм кемнәр генә ул булмасын, ул һәр вакыт ярдәмчел булган. Үзенең дошманнарына карата да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ул яхшы мөнәсәбәттә булган. Һәм күбесе шуңа гаҗәпләнгәннәр. Ничек инде мин бит менә аны үтерергә килдем мәсәлән. Мин аңа начарлык кына телим, ул миңа елмая, ул миңа ярдәм итә дип, дошманнары Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шуңардан гаҗәпләнә торган булганнар. Шуңа күрә инде ул Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә зур үрнәк булып тора. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи янында булган иң беренче ират һәм соңгы көннәренә хәтле аның яныннан китмәгән кеше ул да булса Әбу Бәкр радиллаһу анху. Ул да булса сахаба. Ул була бик нык бай. Ул шундый була нык Пәйгамбәребезне яраткан. Көннәрдән бер көнне менә шушылай итеп җимгыга барганда, җимганы сөйләгәндә, сахабалар утыралар барысы да, Әбу Бәкр радиллаһу анху утыра торган була беренче рәттә. Беренче рәттә утыра торган була. Һәм анда килә караван, ул да булса ниндидер кием салымнар белән, сату эшләре белән. Һәм килә торган булган именно шушы вакытка. Менә шушы вакытка җимга намазы вакытына килгән шушы айынамы берничә тапкыр, бер генә тапкыр килә торган, ул да булса шушы караван, шушы сәүдә эшләре белән. Бөтенесе торып, чыгып китәләр. Әбу Бәкр радиллаһу анху кала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне ул да булса тыңлап. Ул чыкмый, теге киемнәрне, әйберләрне алып, анарысын арттырып сатырга, яисә кемгәдер сатып җибәрергә, алмаштырырга, ул чыкмый, карагыз әле. Кем бит ул Әбу Бәкр? Ул була сәүдәгәр. Бүгенге сүз белән әйткәндә бизнесмен, самый кызыккан кеше, ул да булса сәүдә эшендә. Юк, ул менә шулай итеп Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең вагазын, хутбасын, Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен җиткерүне ташлап чыгып китми. Әбу Бәкр радиллаһу анху көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яклап талашып китәләр бер кешеләр белән. Һәм аны Әбу Бәкрне бик каты итеп кыйныйлар. Әбу Бәкр радиллаһу анхуны шулай нык итеп кыйныйлар, һәм ул аны үлде дип уйлап китәләр кешеләр. Һәм сахабалар, мусульманнар була бик нык әз, аның янына җыелалар да, һәм беренче булып аңына килгәч тендә Әбу Бәкр радиллаһу анху нәрсә ди? Ул әйтә: Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәлләре ничек? Кая ул? Күрсәтегез миңа аны дип, шушы сүзләрне әйтә. Карагыз, аңарга карата, Пәйгамбәребезгә карата аның була нинди мәхәббәте. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля безгә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карата безнең дә шундый мәхәббәтебез булсын иде. Чөнки кемдә кем Аллаһы Тәгаләне ярата икән һәм аның илчесен, ул ирешәчәк уңышка һәм бәрәкәткә иншааллах. Шуңа күрә Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля һәрберебезне бәла казалардан саклап, менә уңышка ирешү турында сөйлибез бит. Тынычлык булсын, гаиләбездә рәхәтлек булсын дип, без һәрберебез сезнең белән эшләребездә әйбәт булсын дип йөрибез, шуны телибез. Һәм менә шушы вагазыбызда, менә шушы аятларда, менә шушы хадисләрдә инде шуңа карата җавап. Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тааля һәрберебезгә насип ва мияссәр әйләсен, изге юлларда булырга, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең артыннан ияреп, аның ул да булса мәхәббәтенә лаеклы булып, гөнаһларыбыз, хаталарыбыз гафу ителеп, менә шушы дөньяда да бәхетле булып, ахирәттә дә җәннәттә булырга Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә мияссәр кылсын.